Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада. 2 көн эчендә бер йөк машинасы гуманитар ярдәм җыйдылар. Донбасс халкы озакламый Әлмәтләрдән посылкалар алачак. Сәнәгать паркы резидентлар көтә, хастаханәләр яңа табибларга мохтаҗ. Бизнес берләшмәләрен ничек җәлеп итәргә һәм Лениногорскига күченгән чиракта табибларны ниләр көтә? Сессиядә фикер алыштылар. Йорт сакчысы Бертоны һәм башка матурлыкларны кайда күрергә була? Диварлары яңа бизәлеш алган йорт. Рәсемнәрне кемнәр ясаган һәм аларны ниләр илһамландырган? Әлмәтләр махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәм узатты. Нибары 2 көн эчендә волонтерлар йөк машинасын кирәк-яраклар белән тутыруга иреште. Донбасс халкы Әлмәтләрдән нинди посылкалар алачак? Алдагы материалда. Детям, да. Әлмәт волонтерлары Донбасс халкына азык-төлек, балалар ризыклары, җылы киемнәр һәм башка мөһим көнкүреш әйберләре җибәрде. Изгешне шәһәрдә яшәүче Лариса Сорокина оештырды. Ханым үз тирәсендә битараф булмаган Әлмәтләрне берләштерә алган, һәркем булдыра алганча ярдәм итә. Балаклавалар, җылы киемнәр, яңгырдан саклану чаралары тегәләр, хәрбиләр өчен маскировкалау ятмәләре үрәләр, азык-төлек һәм әйберләр алып киләләр. Волонтерлар арасында Мөдәррис Гайфетдинов та бар. Ул хәрби операция зонасында үз теләге белән булган, яраланган һәм ватаннан хәбәр алучы сугышчыларның нинди хисләр кичерүен әле дә онытмый. Азат ителгән территорияләрдә яшәүчеләр өчен посылкаларны Әлмәтләр берничә көн эчендә җыйдым. Аларны билгеләү урынына Равил Багатеев алып китәм. Ул 15 елдан Донецк һәм Луганск халык республикаларына гуманитар ярдәм ташу белән шөгыльләнә. Донбасс халкына ярдәм кулы сузган Әлмәтләрнең шәнлеген волонтер югары бәяли. Аның сүзләренчә, хәзер аларга мондый ярдәм аеруча мөһим. Әлмәтләрдән җыелган кыйммәтле йөкне җирле халыкка һәм Луганск балалар йортына тапшырачаклар. Волонтерлар хәрбиләргә дә гуманитар ярдәм җыйды. Узакламый рейс юлга кузгала. Лениногорск районында 2022 елга социаль-икътисади үсешкә йомгак ясадылар һәм алдагы елга бурычлар билгеләнде. Сессия эшендә Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов һәм республиканың дәүләт идарәсен цифрлы үстерү, мәгълүмати технологиялар һәм элемтә министры Айрат Хайруллин катнашты. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов эш визитын Тимәш авылыннан башлады. Анда ул Габдрәхим 30 имәни исемендәге яңа мәдәни тарихи комплекста булды. Галимнең хәтерен мәңгеләштерү карары 18 елда ачык тыңлауларда кабул ителә. Әлеге тәкъдимне авыл халкы җиткерә. Алар өчен ул берничә дистә үрнәк булып санала. Идеяны Лениногорск администрациясе, депутатлар, нефтчеләр, хәйриячеләр хуплый. Маршрутның киләсе нуктасы фермер Валерий Ипеев кибете. Биредә ул ярым фабрикатлар җитештерүче кечкенә цех оештырган. Здесь всегда свежее мясо, девочки очень вежливые. Лениногорскиның гаилә терлекчелек бизнесына ул дәүләт ярдәме белән нигез салган. 8 ел элек Зей Каратай авылында терлек фермасы ачкан. Хәзер биредә 350 баш терлек, ат, сыер, сарыклар асрыйлар. 64 яшьлек фермер 20 елда откан грант хисабына ит җитештерүне 10 миллион сумга арттырган. Хәзерге ферма янында терлек асрау өчен тагын бер корылма төзелә. Хуҗалыкта һәм сәүдә нокталарында 25 кеше эшли. Ипеевлар үз продукцияларын җирле, Әлмәт, Азнакай сәүдә нокталарына үзләре илтеп тапшыра. Планнары тагын бер кибет ачу. Мәдәният сараенда Марат Әхмәтов предприятие һәм оешма продукциясе күргәзмәсе белән танышты. Ул Лениногорск теплица комплексында ел әйләнеше үстерүлеше. Яшелчәләрне бәяләде, мәктәп биолабораториясының эш нәтиҗәләрен карады, нефть чыгару өлкәсендәге яңа технологиялар һәм башкаларга бәя бирде. Утырыш барышында район башлыгы һәр тармакка ел йомгакларын җиткерде. Шулай ук икътисад һәм сәнәгать торышы турында җентекләп сөйләде. Лениногорск районы муниципалитетлар рейтингында 30 урыннан 14 урынга күтәрелгән. Район үсешенә 13 миллиард сумга якын инвестиция җәлеп ителгән. Авыл хуҗалыгында да уңышка ирешкәннәр. Уңдырышлылык 3 тапкырга диярлек, авыл хуҗалыгының тулай продукциясе 1,5 тапкырга арткан. Торак фондының яртысыннан артыгы торак коммуналь хуҗалыкка ярдәм итү дәүләт программасы кысаларында һәм нефтчеләр гранты ярдәмендә төзекләндерелгән. Узган ел Лениногорск парк зонасында спорт туристлык маршрутын төзекләндерү буенча Бөтен Россия конкурсы грантын да отты. Ул 95 миллион сум тәшкил итә. Инвесторларны әзер агросәнәгать паркы һәм сәнәгать мәйданчыклары җәлеп итә. Шуңа да карамастан резидентлар аз. Лениногорскиларны борчыган сорауларның берсе җәмәгать транспорты. Беренчедән автобуслар юк. Барлыгы 9 автобус кирәк.
кирәк, әмма моның өчен район бюджетында акча каралмаган. Икенчедән, пассажир ташучылар эшләүдән баш тарта, табышлы түгел. Халыкка җәяү яки таксида йөрергә туры килә. Медицина кадрлары белән дә проблема кискен тора. Беренче звено табиблары, шул исәптән терапевтларга кытлык. Белгечләрне торак һәм грант ярдәме белән җәлеп итәләр. Булачак табибларның да районга эшкә кайтуларын телиләр. Муниципалитет сәламәтлек саклау министрлыгы һәм нефтчеләр ярдәме белән студентлар өчен омтылыш проектында тормышка ашыра. Марат Әхмәтов проблемаларны хәл итү өчен барлык мөмкинлекләр һәм ресурсларны кулланырга чакырды. Ахырдан ул Лениногорскиларга бүләкләр тапшырды. Әлмәт шәһәр судында районның баш архитекторы эшен карау дәвам итә. Ул 2 җинаятьтә гаепләнә. Беренчесе эшмәкәрлек эшчәнлегенә законсыз комачаулау, икенчесе төрле күләмдә ришвәт алу. Беренче тыңлауда катнашучылар гаепләү актын тыңладым. Хәзер исә шаһитларны сораштыруга күчтеләр. Суд утырышында безнең иҗат төркеме дә катнашты. Вы эскизный проект, буклет или там альбом, вы его получили или нет? Вы скажите в 2020 году. Вы нам предоставили. Кто вы? Ваши супруги. Шаһитны сораштыруга гаепләнүче дә кушылдым. Яклар зыян күргән як вакиленнән оешманың нинди дә булса документ алу алмавын ачыкларга телим. Вакыйга 12 ел элек башланган. Шәһәрнең бер кибете зуррак бина төзергә була. Биредә сәүдә күргәзмә заллары һәм сервис үзәге дә ачарга исәплиләр. Әмма төзелеш барып чыкмый, берничә тапкыр фирма хуҗаларының төзелешкә рөхсәт вакыты чыга. Материаллардан күренгәнчә узган ел вакыйга җинаятьченә әверелә. Гаепләү фаразы эшмәкәрләрне архитекторның төзелешне килештерү проблемасын чишә алуына ышандыру. Нәтиҗәдә ул ришвәт алу маддәсе буенча 3 эпизодта гаепләнә. Можно встретиться с главным архитектором. Да. Где вы встретитесь с главным архитектором? Первый раз. Какой день, какой момент? Гаепләнүченең гаебе исбатланган очракта баш архитекторга 12 елга ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Шаһитларны сораштыруның беренче өлеше тамам, чираттагысы март аена билгеләнгән. Әлмәттә күп катлы йорт подъездларының берсендә бер кушаматлы эт яши. 4 аяклы күрше биредә яшәүчеләрнең күңеленә хуш килгән. Эш шунда ки, эт чын түгел һәм ул диварга төшерелгән. Торак мәйданчыгын бизәүне Ринат Галиев урамындагы 23-нче йортта яшәүче уйлап тапкан. Йорт диварлары тагын ниләр белән аерылып тора? Алдагы материалда. Беренче подъездның 9-нчы катында яшәүчеләрне БРТ якынча 8 ел саклый. Ул исә әлеге йортта яшәүче Владимир идеясе ярдәмендә барлыкка килә. Иратны подъездда рәсем ясауга рәссам Рома Ролл шурухландыра. Урам гаражларының берсендә ул граффити күреп ала, аны ясаучыны таба һәм подъездында шуңа охшаш рәсем ясарга тәкъдим итә. Иң элек спорт темасы турында уйланам, чөнки Владимирның улы хоккейчы, әмма диварда соңрак Көнчыгыш Европа токымлы эт пәйда була. Күршеләребез дә игелекле, подъездыбыз да уңайлы, ди Владимир башкалар турында. Беркем дә мондый саклаучы пәйда булуына каршы килмәгән, киресенчә һәркемгә идея ошаган. Хәтта Алсу идарәче компаниясе хезмәткәрләренә дә агымдагы ремонт барышында да рәсемне калдырга булганнар. Ремонт делали, вот я же сказала, говорю, вот то есть раньше стены такие были, а потом уже вот перекрасили на этот. Бу мәйданчыкны башкалардан айырып туручы икенче эш дивардагы вазадан әйтерсеңдә үсенте һәм яфраклар үсеп чыккан. Әлеге матурлыкны Владимирның Сарманда яшәүче дусты тудырган. Ул диварны бизәргә булган, эскиз өстендә исә бергәләп эшләгәннәр. Үзең яшәгән тирәлек ямьле матур булса дөньяда күркәм. Владимир Хватков әнә шундый кагыйдә белән яши. Аның үрнәге башка әлмәтләрне дә бәлки матурлык эшләргә рухландырыр. Татарстанда тарихта без излебез фестивале башланды. Мәртәбәле чараны республиканың архив эше буенча дәүләт комитеты оештыра. Катнашучылар жюри хөкеменнән нәселнең шәҗәрә агачларын буыннан буынга тапшырылып килүче ядкарларын тәкъдим итә. Бәйгенең район этабында Зәйдә гомер итүче 4 гаилә үз нәселе белән таныштырырга да өлгерде. Адилә Бурханова дәвам итә. Менә шушында кызга буласы бирнәләрен тутырганнар да инде. Шуны белән кияүгә биргәннәр. Сәгыйдуллиннар гаиләсендә буыннан буынга тапшырылып килгән 110 еллык ышанчыкны күз карасыдай кадерләп саклыйлар. Алар юкка гына тарихта без излебез республика шәҗәрә фестивалендә катнашмый. Махсус комиссиягә бер гасырлык тарихы булган шәмәйләр, ерак әби-бабайлардан килгән дисбе һәм башка кадерле ядкәрләрне тәкъдим итәләр. Нәсел агачлары белән дә таныштыралар. Рәфкать абыйга тарихи әйберләр генә түгел, күркәм сыйфатка кадәр әби-бабайдан күчкән. Әткәйнең әйткән сүзе бар, улым гомергә акыллы усал бул дигән сүзе бар. Менә шу теге акыллы усал дигән сүзне инде аңлаган кешегә анда бөтен әйбердә сыйган. Усаллык бөтен бултырылыша. Менә шуның акыллы усал бул дигән сүзләре, аларның эшләгез улым дигән сүзләре шуның белән дәвам итә. Мин балаларга шуларны сөйлим.
Имәнлебаш авылыннан Әхмәтҗановлар да фестивальгә ныклы әзерлек белән килгән. Нәсел агачын төзегәндә алар 8 буынны тапканнар. Күпләп каз үрчетүче әлеге гаилә жюрины әби бабайлар рецепты буенча пешерелгән ризык белән дә сыйлады. Тутырылган каз муены, камырга гына төрелгән, каз муены белән камырда пешереп алып килдек, кылмаклы ипәк. Әхмәтҗановлар әби бабаларының сандык төбендә сакланган ядкәрләрне дә барлаганнар. Изге Коръән китабы, борынгы бизмән, җиз самавырны да күрергә мөмкин. Тарихта без излебез республика бәйгесенең район этабында 4 гаилә чыгыш ясады. Конкурсның беренче өлешендә үз гаиләләренең милли ризыгын, нәсел шәҗәрәсен тәкъдим итсәләр, икенче этап сәхнәдә дәвам итте. Һәр гаилә үз нәселенең килеп чыгышын риваятләргә нигезләнеп сәхнәләштереп күрсәтергә тиеш иде. От Заинского муниципального района принимают участие 4 семьи. Тарихта без излебез республика бәйгесенең район этабында 4 гаилә катнашырга теләк белдердем. Һәрберсе нәсел агачлары белән горурлана һәм аларны кадерләп саклый. Как бы значимо и интересно в их жизни. Бәйге нәтиҗәләре буенча 3нче урында Сәгыйдуллиннар гаиләсе, 2нчедә Мөхәсимовлар калды. 1нче урынны Әхмәтҗановлар яулады. Алар районданын март аенда Зәйдә үтәчәк төбәк этабында янәдән яклаячак. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.